TV. Сәлам, дуслар! Эфирда шоу без тапшыруы. Бүген татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин, Айгөл Рәхимова таныштырам. Башлыйк. Узган атнада юлдагы бөкеләр аркасында Ризат һәм Зинира Рамазановлар Менделеевскида узачак концертына өлгермичә аны башка көнгә күчергәннәр, дип хәбәр иткән идек. Бу атнада сәламәтлеге какшау аркасында Рифат Зариповка да концертын күчерергә туры килә. Җырчы бик каты авырый. Бу хакта ул Инстаграмда хәбәр итте. Видеоны карап китик. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле минем подписчиклар, бу кыяфәттә әлбәттә сезгә күренәсем дә, күрсәтәсем дә килмәгән иде. Ну, бүген безнең Раевкада концерт булырга тиеш иде. Кызганычка каршы, бүген концертны генә кичектереп торабыз. Чөнки әле һаман терелеп бетеп булмый. Температурасы гына булса, алай гына йөридер дим. Менә тамакка да бәрде дә. Ни җырлап булмый, ни сөйләп булмый. Шуңа күрә аңларсыз дип ышанып калам. Алла теләсә, Раевканы без 18 февральгә күчердек. 18 Алла бирсә, терелеп бетсәм. Терелеп бетәм, Алла бирсә, все будет нормально. Минем өчен борчылмагыз. Филүс Каһиров Америка һәм Канада якларында гастрольләр белән йөреп кайтты. Җырчы инде күптән чит төбәкләрдә яшәүче татарлар өчен концертлар куярга теләгән була. Шушы иҗади сәфәребез безнең күңелләрдә тарихи мизгел булып мәңгелеккә уелып калачак. Бу иҗади сәфәребез бик ошады, бик күңелле булды. Рәхмәт милләттәшләребезгә, рәхмәт тамашачыларыбызга, безгә көч-куәт биреп торганнары өчен. Бөтен җирдә дә, бөтен концертларда да һәрвакыт җылы мөнәсәбәтләр булды, җылы алкышларга күмделәр. Артистларга аеруча рәхмәтемне белдерәсем килә. Татар эстрадасына ташкын булып килеп кереп, үз юлын, үз телен булдырган Хаким сезне үзенең тәүге концертына үзе белән якыннанрак танышырга чакыра. Әлеге чарада Гүзәлия һәм татар эстрадасының башка вәкилләре дә булачак. Тере тавыш, җанлы музыка, килегез, дуслар, бу кичне бергә уздырыйк. Мин дә булам. Салават Минниханов Гүзәлемне эшсез калдырып, робот алган. Сер булып калсын тапшыруында җырчы менә нәрсә сөйләгән. Хәзер беләсеңме нәрсә бар? Хәзер теге бар роботлар, берсе себереп йөри, берсе жуып йөри. Анда 24 датчик, теге түшәмнән датчикны нитә дә, и шул итеп жуып йөри идәнне. Һәм Салават үз сүзендә торган. Бу атнада җырчы роботлар алып кайткан. Шулай итеп, Гүзәлем хәзер бар көчен Мәдинәне тәрбияләүгә багышлаячак. Тем TV Production коллективы Рамил Хисамов һәм Алтын Ай төркеменең Җилләр җырына клип төшергән. Аны сез Татмус ТВ каналында күргәнсездер инде. Хәзер кыска вариантына күз салыйк. Юллар, юллар, озын юллар, миңа сез әйтегез, кайда минем мәхәббәтем, юллар, озын юллар. Татар эстрадасында тагын бер иҗади тандем. Автор башкаручы Гүзәлия һәм Азалия Валиева. Аларның беренче иҗат җимешләре Дару җыры. Әлегә композициягә TMTV Production инде клип та төшергән. Игътибар экраннарга. Йөрәктә нур, күңелемдә өмет, шуңа күрә юллар гел ачык. Янда дуслар, җанда сөю димәк, барысы да яхшы булачак. Бу атнада барыбыз да гөрләтеп гашыйклар көнен уздырдык. Күпләрегез аны татар эстрадасы йолдызлары белән бергә Эрмитажда узган Мәхәббәт төне дискотекасында уздыргандыр. Ә бармый калганнарга Байбулаттан шәп репортаж. Карыйбыз! Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар. Бүген 14 февраль барлык гашыйклар шаулатып, гөрләтеп Изге Вәли көнен уздырып маташа. Ә ел саен традицион рәвештә бу көнне Эрмитаж төнге клубында кышның иң көтеп алынган кайнар Изге Вәли дискәтүге. Менә инде берничә мизгелдән әлеге зал шыгрым тулыр, ә шушы сәхнәдә татар йолдызларының иң популяр, сез яраткан җырлары яңгыраячак. Ышанмыйсызмы? Киттек! Ә дуслар, әйткәнемчә, менә сезгә зал тулы килгән татар яшьләре һәм сәхнәдә алар яратып җырлый торган җырчылар. Хәзер инде без сезнең белән җырчылар белән дә аралашып алырбыз. Дуслар, инде җырчылар әзерләнә башлады. Хәзер без алар янына берәм-берәм килеп, аларның хәлләрен белешербез һәм инде үзегез карагыз, әйдә. Римма, привет! Ничек хәлләр? Кочаклыйм әле сине, яме бу форсаттан файдаланып. Әйдә, э, миңа минем синең э, сиңа берничә соравым бар, Римма. Э, бүгенге концертта нинди җырыңны җырлаячаксың? Ашкына, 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 ашкына. Ашыкма. Әйдә, җырыңдагы кебек, хей дип кычкырып күрсәт әле. Хей! Тагын. Хей, за мои хорошие? Алла бирсә, Алла бирсә. Э, Римма, бу образыңа килгәндә, малай. Әле мин киенеп бетмәдем. Ә, киенеп бетмәдең? Күренә, күренә киенеп бетмәгәнең, әйе. Ә, әйт әле гомумән, э, бик күп кеше кызыксына, э, синең егетең бармы? Кайчан кияүгә чыгасың? Егетем юк. У всех есть шансы, йөрәгем буш. У всех есть шансы. Егетләр, ашкынып, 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 ашкынып. Килегез әле яннарыма. Нәкъ, нәкъ тә шулай. Ә менә тагын менә шундый э, биетә торган җырларың кайчан булачак? Менә менә шушы җыр кебек. Тиздән, тиздән, тиздән. Тиздән, тиздән яңа җырлар чыгачак. Рус телендә җырлар булачак. Көтәбез Алла бирсә, көтәбез. Дуслар, без менә сәхнә артына килдек. Хәзер йолдызларны без тотарбыз. Нишиләр микән алар? Аларны макияжсыз күрербез һәм инде калганын үзегез белерсез. Әйдә, киттек. Әйт әле, ничек гомумән э, гаилә тормышы? Бик яхшы. Бик яхшымы? Э, хатының монда килдеме дип сорап тормыйм, күрәм аны. Әйдә, әйдә аны да кертик. Э, Ләйлә, кил монда. Кил монда. Кил, кил, кил. Оялма, оялма. Бик матур. Менә, дуслар, яшь җырчы Миндияр Шәймәрдановның тормыш чәчкәсе шушы була инде. Миндияр, хәзер сиңа шундый мөмкинчелек бирәбез, димме? Менә барча халык алдында э, хатыныңа хәзер мәхәббәт аңлатсаң була. Ләйлә, бәгырем, матурым, мин сине яратам. Һәрвакытта да бергә матур гына яшәргә язсын дигән теләкләрдә калам. Амин, шулай булсын. Миндәр әйт әле, менә син гомумән дискотекләргә йөрисеңме? Юк. Ләйлә җибәрәсеңме? Әйе. Ә син нишләп йөрмисең? Йөрисе килми. Хортайды. Бар әле безнең әлеге бәйрәмне оештыручы Азиза. Бар. Ул менә шулай итеп чәчләрен бөтәрләп, Рамиль Шарафиев очень классный дип әйтте. Син моңа нинди комментарий бирәсең? Әйе, мин шундый дип әйтергә генә кала. Ә мин? Син тагы да. Аңа да берәр теге каршы якка шундыйрак мактау сүз әйтәсеңме? Азизагамы? Азизага. Ул, ул барысын да үзе бик яхшы белә, чөнки ул иң хезмәтчән администратор. Татар шоу-бизнесында яңа туып килә торган мәхәббәт, дуслар. Сез простой Фирүзәме яки Фирүзә Парижмы? Мин просто Фирүзә. Ә нишләп просто? Потому что. Потому что просто Мария. Почему? Потому что Мария. Киносын карадыңмы син? Ә мин сезне яратып тыңлыйм. Рәхмәт. Ә сез мине яратасызмы? Юк. Киттек. Ә, бүген нинди җыр белән чыгыш ясаячаксыз? Ә, дөресен әйткәндә, бу җыр инде минем бер 3 ел ТМТВ телеканалында күрсәтелде. 3 ел элек. Бәхетлеләр булсын күбрәк дип атала. Мин ул җырны 2015 елны каршылаганда ук ишеткән идем инде. Әйе, һаман шул җырын җырлап йөри инде дисеннәр дип, бүген шушы Изге Вәли көненә нәкъ оптимистик рухта язылган җырны алып килергә булдым. Бу бит инде башкаларга бәхет тарату дигән сүз. Әйе, үземнең бәхетне түгел, үземә ошап, минем шикелле бәхетле булсыннар иде дигән уй-хисләр белән. Ә, дуслар, монда биредә минем артымда Артур Марат дуэты солисты Артур Мингазов. Әйдәгез, аның белән аралашып алыйк. Артур, исәнмесез? Кем? Артур. Мин Артур түгел. Артур Марат дуэтындагы Артур түгелмени? Юк. Ә дуслар, без әле бая гына әңгәмә корганда Римма Никитина киенеп бетмәгән, чишенеп бетмәгән, хәзер инде образы тулган. Әйдәгез аңа да карап алыйк. Минемчә, минемчә син хәзер бик яхшы эпизод төшердең. Айрат, әйдә тагын бер төшер әле. Тагын. Менә шулай төшер. Вот, менә шулай. Әй, менә шундый артистларыбыз күбәеп торсыннар иде, әйме? Әйдә, Фәндер, менә монда аскарак бер баскыч аска төшәле. Син быел э, алып баручылар составында, әйт әле, тамашачы ничек, дәртлеме, кызумы? Әйе, инде без көз көне музыкаль десант дискотеканы үткәргән идек. Анысында бик җылы каршы алдылар. Бу минем дебютым булса, монысы инде икенче дискотека. Монысында Монысында инде опыт бар. Монысында опыт бар, тәҗрибә бар, әлбәттә. Сценарийны тырышып-тырышып яздык, халыкка ошарга тиеш. Татар радиосының иң яшел диджейларының берсе э, Илнар Хөсәенов әле шушы бүгенге дискотекта да әле үзенең беренче дебюты, э, гомумән дебют ул беренче була алмый, дебют ул дебют инде. Э, ничек дулкынланасыңмы? Аллага шөкер, нишләптер дулкыну хисе, дулкынлану хисе әлеге мизгелгә юк, ләкин инде миңа калса, әлбәттә, сәхнәгә чыгар алдыннан ул барлыкка киләчәк, гадәттәчә. Хәзер дулкынлану булмагач, димәк, син сәхнәгә чыгып, нәрсә дә булса дөрес әйтмәячәксең. Сине тамашачы кабул итмәячәк. Рәхмәт җылы сүзләрең өчен, Байбулат. Элек Алла бирсә дип әйтергә оныттым. Элек электән миңа үзеңнең дус булуыңны аңлата идең шушы сүзләрең белән. Э, Рената, менә монда без э, Линара Батталованы күрдек. Сез исәнләшәсезме? Әлбәттә, исәнләшәбез. Ә, дуслар, ни өчен соравым? Кыю кызлар төркеме э, солисткасы, экс-солистка. Э, Ренат, ничек сиңа монда атмосфера гомумән, мөхит, э, гомум әйтеп кит әле. Э, миңа монда атмосфера бик тә ошый. Мин инде бу бәйрәмгә, э, гашыйклар көне бәйрәменә шундый әзерләндем матур итеп. Мондагы атмосфера, андагы э, сәхнә артындагы артистлар ничек әзерләнә, залда халык ничек күңел ача, бик менә кызу пешеп тирләп торам. Гомумән, шәп инде, әйме, кыскасы. Алина, кил әле, кил, кил әле. Алина, син бит инде кыз бала тәрбиялисең, әйме? Дискәтүкләргә йөри башладымы инде? Баламы? Кызың, әйе, балаң. Бик ярата биергә, җырларга ярата. Әле дискотекка йөрми. Ә, Бит әле. ә менә әгәр дә э, көннәрдән бер көнне килеп әйтсә, әни, э, Байбулат мине дискотекка чакырды, барыйм әле дисә, чыгарасыңмы? Чыгарам, сиңа чыгарам. Теща! Э, дуслар, Фирүзә Париж, менә без әле генә э, гади Фирүзә янына барып сораган идек, сез Парижмы, э, Фирүзәме дип. Сез менә сезгә әйтәсе килә, ни өчен Фирүзә Париж? Мин, мин менә хәтта бүген бераз гына буталдым әле. Фирүзә Лондон дип әйтеп карадым, Фирүзә Нью-Йорк дип әйтеп карадым. Батмый ул миңа, батмый. Миңа Париж дисәгез генә бата. Чөнки мин, э, минем дәү әтиемнең исем, исеме Париж булды. Һәм мин аның беренче оныгы. Шулаймыни? Һәм минем ул законный үземнең э, үземнең э, дәү әтиемнең э, исемен алып үземә ябыштырып куйдым. Ә, сез Франциядә булган бармы? Әлегә юк. Барып кайтыгыз, яме? Ярый, ярый. Бик зур хыялым бар, әлбәттә. Сез тормыш иптәшегез белән тагын мәхәббәт җимеше көтәсезме әллә? Карап тормыйча гына әйтәм, яме? Мин шулай була инде ул, э, бер-береңне яратсаң, әлбәттә, үзеңнең артыңнан нинди дә булса эз калдырырга кирәк. Без инде ике ир улны бүгенге көндә эз итеп калдырмакчыбыз. Менә өченчесе, футбольный команда ачабыз. Футбольный команда. Монысы да малай була, димәкме? Әйе. Инде э, малаегызны тумаган килеш тә әле дискәтүкә йөрергә өйрәтәсез бугай, әйме? Әйе, алар бөтенесе дә йөриләр. Ә, Дуслар, менә минем янымда э, минем иң яраткан хезмәттәшләремнең берсе Назлыгөл Сөнгатова тора. Ә, аның янына да килеп, бераз гына аралашып алырга кирәк. Ә, Назлыгөл, ничек кәефләрең, ничек хәлләрең? Менә шулай кочаклап тотсам буламы? Шәп, шундый яхшы кәефләр, бүген шундый энергетика, тамашачы шундый күп. Һәм бөтенесе сикерә-сикерә бииләр, күңел ачалар. Ә без дә бик шат. Ә Назлыгөл, менә карап торам да сиңа бик чибәр бит инде син, ниме? Ә, Йөрәгең бушмы синең, әйт әле. Булат, син моны үзең дә беләсең. Миңа калса монда камераны сүндерергә кирәктер. Абый дип әйтимме сезгә? Артур абый, э, бик матур җырладыгыз, рәхмәт, афәрин. Рәхмәт, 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 бик зур рәхмәт. Гомумән, хәзер сөйләп җибәрегез әле, ничек хәлләр, ничек тормышлар, э, ничек бүгенге бәйрәм гомумән? Бүгенге бәйрәм бик яхшы, сәмс. Ә, матур бәйрәм. Дөрестән дә күңелле, менә э, сәхнәгә чыгып тизрәк җырлыйсы килә, котлыйсы килә бәйрәм белән барысын да. Әйдәгез хәзер тормыш иптәшегезне дә камера аркылы э, бәйрәм белән котлагыз әле. Луиза матурым, мин сине бик каты яратам. Бергә гомер буе яшик. Мин дә әйтим әле, Луиза Петровна исәнмесез, чөнки ул минем укытучым. Дуслар, күз салыгыз, карагыз, күпме халык җыелды. Э, хәзер әлеге халык янына без барып Бераз гына әңгәмә корып алырбыз, алар белән бергәләшеп биербез, яме? Әйдәгез, киттек. Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Нишләп килдегез? Биергә. Бу бит яшьләр дискотекасы. Да. Кәефләр? Әйбәт. Сез бу дискотека өчен карт түгелме соң инде? Сыйыргам яннарыма. Точно. Кызлар, хәлләр ничек? Нинди сорау дисең, а? А. Сез бүген тәкъдим ясаячаксызмы әллә? Әзрәк. Әзрәк ничек соң ул? Бер аяк белән генә. Йөрергәмени? Ие. Сез кемне сагынып көтәсез монда? Лилиана Юрназарову. Нәрсәгә? Я ее поклонница. Кем җырлый беләсеңме сәхнәдә? Юк, белмим. А? Азалия синде? Ай? Ай? Айгө? Айгөл инде. Айгөл? Айгөл Рә? Рахимова. Айгөл Рахимова. Лилия, битеңә нәрсә сыладың? Э, Лилия, менә әйт әле, синең күптән түгел генә шушы бинада сольный концертың булды бит, име? Э, шушы концерттан соң сине бик нык үзгәргән диләр. Э, үзгәрә алам дип сөйләшеп йөри башлады диләр. Моңа нәрсә этәргеч булды? Э, Нурминский этәргеч булдымы моңа? Э, яки тамашачы алды алыйм әйт әле. Син үзгәрә аласың. Әйдә тагын бер менә бер, бер генә куплет. Булды җитте, син хәзер үзгәрә аласың. Әле ясасаң бер хата, син үзгәрә аласың. Бу гомер юлында әле әллә нишләп карасың. Соң булырга тиеш түгел, син үзгәрә аласың. Күптәнге хыялым чынга ашты Лилия Хәйруллина белән дуэт җырлау. Лилия, образыңа килгәндә, менә синең бит инде концерт саен, җыр саен яңа образ име. Менә монысын кем сайлады? Э, күп кеше мине шулай чыга дип уйлый сәхнә артында. Мин әйтәм инде, миннән хәзер теләсә нәрсә көтәләр, гаҗәпләнмиләр. Э, бу минем төп образ түгел, мин болай килдем. Ә син әле киенеп бетмәдең. Әйе, спортивный чалбар бу. Ну, монысы да матур. Э, но образым шулай ук кызыклы булырга тиеш. Ә, дуслар, без хәзер менә э, егетләр гримеркасында монда безнең килеп җиттеште, килеп җитте. Әнә качып кына йөри, төшерегез әле шуны. Илдар Әхмәтов, әнә күңеле һаман 18 бик күп кешене кызыксындыра. Э, җырыңдагы юрган кемгә булды? Җырымдагы юрган? Кемгә? Э, монысына да җитмәде, тегесенә дә җитмәде, гомумән алганда, ахырга таба кемнеке, кемнеке булып калды ул? Малайга булды. Шулаймы? Чын малайга. Ә менә тагын шундый бер сорау, име? Э, бүген бит инде бездә Рәсәйдә Изге Вәли көнен уздыралар, име? Ә Германиядә дураклар көне, тилеләр көне. Шушы ике бәйрәмне бер итеп әйтеп буламы? Була. Ни өчен? Чөнки белмим, була инде. Ну, була инде, име? Илдар Әхмәтов әйтте икән, була инде. Ләдем, сине мин яратам. Сөядә мәхәббәт фәрештәсен яйлырткан. Сирләдем. Сине мин Фәннур Фатыйхов. Әнә дуслар, э, Лилия инде әзер, Хәйруллина. Менә карагыз әле, күз төшерегез әле. Менә шундыйрак образда икән ул бүген. Алсу Әбелханова, Алсу апа димме, Алсу димме? Ә, Алсу әйт әле, э, дискотекләргә элек йөри идеңме? Әлбәттә, яратып, Җылый-җылый әти-әнидән сорап, мине җибәрми иделәр бит әле дискотекага. Ә менә хәзер, хәзерге көннәрдә йөрисеңме? Ә хәзер җибәрәләр, барасы килми. Хәзер уже бүтәнчәрәк, име? Ә, Хәзер э, ир җибәрми. А, шулаймыни? Ул безне карый менә хәзер. Ә, Карый. Сәлам аңа. Әйдә, әйдә аңа мәхәббәт аңлатыйк әле. Хөрмәтле, кадерле Радик, сине э, Гашыйклар көне белән котлыйм. Һәм инде әлбәттә мин сине яратам, син дә мине яратасыңдыр дип өметләнәм. радиосының иң чибәр, э, ягымлы тавышлы, иң матур э, туташы ханымы быел э, ничек каршылаган микән 14 февральне? Син күрмисеңме? Без бит синең белән бергә каршылыйбыз. Юк, мин синең турыда түгел бит. Ә, Дуслар, безнең соңга калып кына булса да Илназ Гарипов килеп җитте. Хәзер без аның белән сөйләшеп алырбыз. Илназ, әйдә миңа кара, бу егетләр белән аннары сөйләшеп бетерерсең. Ә, Әйт әле, сиңа бирә торган иң популяр сорау, ә, кайчан син Җомга көн. Шулмы? Шулдыр, шулдыр. Шул булырга тиеш. Җом... Бу елны. Бу елны җомга көнне. Бу елны җомга көнне. Менә миңа гел кызык булып килде. Ак аппак Гелендваген алыр өчен нишләргә кирәк? Аның өчен менә әйт әле. Сере нидә? Иске машиналардан курыкмаска кирәк. Дуслар, менә әйдә миннән интервью алалы дип, минем күңелемне күреп килеп җиткән җырчы кызыбыз биредә басып тора. Үзегез күрәсез, Айгөл Рәхимова. Айгөл, сәлам беренчедән. Сәлам, сәлам. Әйт әле, татар эстрадасының менә шундый иң чибәр, талантлы, мөлаем, тагын нинди сыйфатлар туры килә сиңа? Барысын да әйтәм. Быел 14 февральне ничек каршы алды? Син, мәсәлән, ягъни. Ягъни мин Эрмитаж клубына килеп, Изге Вәлидә чыгыш ясап үткәрдем. Әйт әле, ә сиңа Хәким нәрсә бүләк итте? Сер. Беренче мәхәббәткә килгәндә, кайчан беренче тапкыр гашыйк булдың? Кем ул? Ниндирәк иде ул? Кем икәнен инде әлбәттә әйтмим, чөнки бу Чөнки ул мин. Почти, почти. Рядом. Һәм инде бер 20 яшьтә гашыйк булган идем мин. Менә. Менә шундый оялчан гына Айгөл Рәхимова. Дуслар, менә минем яныма килеп җитте. Минем адаш, минем э, кайсы бер өлкәдә гәүдәдәш дип әйтсәң дә булаймы? Э, Булат Нигъмәтуллин. Кайсы бер җирендә? Э, Булат Нигъмәтуллин, э, Булат, беренчедән сәлам, әйдә кул биреп. Бу минем күптәнге хыялым Булат Нигъмәтуллинның кулын тотырга. Э, икенчедән менә шундый соравым бар, име? Син дә Булат, мин дә Булат. Безгә мәйсәрәләр табу мәҗбүриме ул? Мәйсәрәләр кирәкме? Юк, нишләп мәйсәрәләрдән башка алар бүтәннәр дә бар бит инде. Ә менә сезнең, синең дип әйтәм инде, яме, бик яшь күренәсең. Беренче мәхәббәт җыры нинди булды? Сөям диеп, яз әле дип. Тәрәзәңне җилләр капканда, сызылып сызылып. Мин хәзер яме, Дамир урынына аптырап куйма. Ландыш әйт әле, Фәрит Таишевка 14 февральга нәрсә бүләк иттең? Анысын әйтмим. Ә ул сиңа? Анысын да әйтмим. Алайса аңа сәлам әйт әле. Матурым, мин сине яратам. Әйдә барлык э, безнең караучыларыбызны шушы күркәм Изге Вәли бәйрәме белән котлап җибәр әле. Дуслар, сезне чын күңелдән матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Э, чынлап та мәхәббәтсез бу дөньяда яшәп булмый. Сезгә мәхәббәт телим, исәнлек, саулык телим. Э, Барысы да әйбәт булсын. Синең менә әлеге җырың бар бит әле, менә соңгы чыккан э, клибы да бик матур. Э, җаным, ничек әле ул? Вот, менә ансы әле соң, ансы әле соңрак. Э, кемгә багышлана бу җыр? Бу җыр, әлбәттә, кызларга. Бөтен кызларгамы? Бөтен кызларга багышлана. Син Илназ Гариповтан үрнәк аласың әллә? Ну, әйе, анда олырак буларак аннан үрнәк алам. Хәерле төннәр, бәйрәмнәр белән барыгызны да. Хәерле кичләр, бәйрәм белән. Ничек кәефләрегез гомумән? О! Аллага шөкер. Шәп, шәп. Менә э, Хакимгә сорау бар иде. Хаким, быел 14 февральне кем белән каршы алдың? Әйт әле. Э, бүген бер үзем түгел, бүген э, җырларым белән каршы алам. Э, беләсеңме, безгә шундый сүзләр килеп иреште. Татар эстрадасының, татар, татар шоу-бизнесының соңгы яңалыкларына таянсаң, Айгөл Рәхимова белән сезнең арада нәрсәдер бар диләр. Бу хакта ни диярсең? Айгөл Рәхимова бик матур кыз. Бик матур, ие. Бик талантлы. Мин матур кызларны бик. Миңа ошаган икән син. Ә, биргечне. Ә, Гүзәлия, менә әйтегез әле, Хаким үзенең мәхәббәтләре турында бәлки берәр кешегә гашыйк булса, үлеп гашыйк булса, э, килеп сөйлиме, менә мин шушыңа гашыйк булдым, мин моны яратам дип. Ну, әйтә алмыйм әле, үлеп гашыйк булганы юк бугай. Шуңа күрә үлеп гашыйк булгач, мин сезгә иң беренче Байбулат сезгә килеп әйт. Яхшы, мин көтәм. Ә болай гомумән үзенең эч серләрен Алай ук сөйләп атмый инде серләрен, ул бит настоящий мужчина. Ә, дуслар, безнең инде килеп җиттеләр Казан егетләре төркеме. Егетләр, хәерле төннәр, сәлам! Сәлам, сәлам! Озаклап име гастрольләрдә йөрисез, ә, сөйгән ярларыгызны сагынасызмы ул вакытларда? Әлбәттә. Сагынуыгызны ничек басасыз алайса? Икенче төрле сорау. Әйдә, ничек басуны без инде монда сөйләп тормыйк, әйме, сагынуны. Аны, аны. Гастрольдән кайткач, инде әлбәттә, тупсан атлаган Мин сагынып кайттым дисәң, җебеп төшәләр. Ә, Хәзер сезнең белән егетләр бер кечкенә генә уен уздырып алабыз, әйме? Ә, Сезгә дүртегезгә ә, мин сорау бирәм, берәм берәм, өч сорау бирәм. Ә, Кем дә кем җавап бирергә өлгерми, ә, шуңа бер кечкенә генә җәза булачак. Беләсезме нинди? Ә, ә, Залга төшеп, танцполга төшеп, берәр кеше янына килеп, ә, бераз гына сырпаланып биеп, һәм инде ә, аның белән фотога төшергә. Ә, Егетләр, беренче сорау, ә, мәхәббәт символы нәрсә була? Кайсыгыз беренче? Илнат? Мәхәббәт символы? Йөрәк. Әфәрин, әфәрин. Ә, син әлеге җәзада катнашмыйсың, шуңа күрә син инде тыныч күңел белән әй, берничәсең дә була. Ә, ике, ике, икенче сорау, икенче сорау. Ә, ярату кергән, э, ярату сүзе кергән берәр җыр. Мин Давай, давай, давай. Мәхәббәт йолдызы. Ярату, ярату сүзе. Менә җырлап күрсәтегез. Сине яратам. Айнур, баянчы егет менә слух яхшы эшләгәч, хәзер инде сезгә икегезгә бер генә сорау калды име? Менә мондый, менә мондыйрак сорау. Мәхәббәткә нәрсә ярдәмендә багалар? Ягъни э, яки э, гадают, урыс урыс әйтмешли. Нәрсә, нинди чәчәк ярдәмендә? Абага чәчәге. Абага чәчәге түгел. Ә, менә э, подсказка бирәм име? Любит, не любит, любит, не любит. Ромашка. Ромашка, әлбәттә, әлбәттә. Менә. Ну, Айдар, хәзер җаза синең арттан. Киттек танцполга. Ә, дуслар, без инде хәзер э, Казан егетләре солисты Айдар Әгъләмов белән бер кечкенә генә пранк уздырып алабыз. Ләкин аңа хәтле э, бер берничә соравым бар. Айдар безнең күптән түгел генә хатынлы булып куйды име? Айдар, ничек сиңа гаилә тормышы? Э, дөресен әйтергә кирәк, э, яши башлаганга әле ярты гына ел. Әлбәттә, әле бары тик чәчәк периоды гына бара. Яратабыз, сөенәбез э, бер-беребезгә. Шуңа күрә, дуслар, гашыйк булыгыз, бер-берегезне яратыгыз, бер-берегез өчен яшәгез. Бәхетле яшәгез, матур яшәгез. Беләсеңме, шундый мөмкинчелек бирәбез без сиңа хәзер, тормыш иптәшеңне шушы камера аркылы, телевизорлар аркылы тәбрикләргә. Э, сөеклем, кадерлем, Камилым минем. Э, мин сине шушы матур э, гашыйклар көне белән чын күңелемнән котлыйм, тәбрик итәм. Син миңа чыннан да кирәк, без бәхетле булырга тиеш. Мин сине бик нык яратам. Бәйрәм белән! Ә, дуслар, без чыктык танцполга. Ә, микрофонны хәзер Айдарга тапшырам. Ул барып сырпаланып, берәр тамашачы белән име, аннан соң инде фотога төшерергә тиеш, яме? Үзең Так, башлыйбыз. Мин күрәм бугай кызларны. Кызлар, привет! Сезнең белән фото гына төшик әле. Әйдәгез. Телевизордан күрсәтәләр, вы что? Әйдәгез. Монысы селфи гына була. Әйдә, бир телефоныңны. Ә, дуслар, инде безнең бүгенге ә, Изге Вәли дискәтүгеннән репортаж ахырына таба якынлашты. Ә, бер-берегезне яратып, яратылып, сөеп һәм сөелеп яшәргә насыйп булсын. Барыгызга да уңышлар. Пока-пока. Бүгенге яңалыклар тәмам. Мин, Айгөл Рәхимова, сезнең белән саубуллашам. Пока!